Хайырлы күн. Без 26-нчы Алтын каләм Республика балалар, яшүсмерләр һәм яшьләр матбугаты фестиваленә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Безнең кунакларыбыз Сөләйманов Тимур Җавдат улы, Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары, Сысоева Алина Юрьевна, Алтын каләм Золотое перо Республика балалар, яшүсмерләр һәм яшьләр матбугаты фестиваленең башкарма директоры, һәм Гарифуллина Чулпан Илшат кызы, Ватанның Татарстан газетасы журналисты. Алтын каләмдә катнашучы журналист катнашкан. Тимур Җавдатович, беренче сорау сезгә. Сез сөйләп китсәгез иде, менә шушы фестивальнең әһәмиятен яшьләр өчен ничек аны кабул итәләр, ул кайчан уздырыла башлады, нинди максатлар белән? Рәхмәт, Рәмис, хәерле көн, хөрмәтле журналистлар, хөрмәтле коллегалар, дип әйтеп тә була. Чөнки дөрестән дә коллегалар, яшьләр сәясәтенә килгәндә, яшьләр сәясәте белән, әлбәттә, яшьләр эшләре министрлыгына түгел, менә һәрберебез үз юнәлештә, үз тармакта бик мөһим эшне алып бара, һәм аеруча, әлбәттә, Татмедиа командасы, Татмедиа, Татаринформ, төрле гәҗитләр, сезнең укучыларыгыз бер яктан, яшьләр, икенче яктан сезнең командада да яшь журналистлар һәм сездә булдырылган безнең белән бергә яшьләр сәясәте, командаларыгызның сәясәте, ул матбугатның киләчәгенә, иртәгәсенә зур йогынты ясый. Ниндирәк шартлар без бүген булдырабыз яшьләргә, районнарда укыган мәктәп укучыларына, студентларга, менә безнең уйлавыбызча, менә бу бөтенесе тәшкил итә менә бүгенге көнне матбугатка карата булган, яшьләр арасында булган кызыксынуга. Һәм әлбәттә, менә шул фестиваль, Алтын каләм фестиваль, ул бик зур роль уйный. Менә яшьләрне мәктәп яшеннән башлап журналистикага карата кызыксыну хисләрен уятырга. Шуңа күрә беренчесе, әлбәттә, проф ориентация ягыннан зур әһәмияткә ия булган проект. Икенче яктан, ул әлбәттә яшьләр өчен аралашу, ничектер, шәхсән үсеш ягыннан бик мөһим бер платформа, мөхит. Чөнки анда бер тапкыр катнашкан яшьләр, мәктәп укучылары, алар аннары ел дәвамында үз ара тыгыз бәйләнештә, элемтәдә булалар, үз арада һәм устазлар белән бергә. Һәм аннары кемдер 2, кемдер 3, менә Чулпан әйтик, 4 тапкыр Алтын каләм фестивалендә катнашып, җиңү яулап, хәзер вакытта Ватанның Татарстанда журналист булып эшли. Һәм аның миңа калса, менә юлы да бик кызык һәм үзе бер мисал, шул проектның кирәклеген дәлили торган бер мисал, үрнәк булып тора ул. Өченчедән, әлбәттә, яшьләр эшләре министрлыгына бу проект бик мөһим, зур әһәмияткә ия, чөнки кем яшьләргә, яшьләрне борчый торган проблемалар турында сөйләргә тиеш. Әлбәттә, яшьләр, һәм аларны шуңа күрә дөрес иттереп әзерләргә кирәк, профессионал итеп әзерләргә кирәк. Аның өчен профессионалларны чакыртып, экспертларны
шақыртып, менә шундый уку укыту сыйфатлы уку укыту программасын булдырырга кирәк. Менә шул проект аның өчен һәм анда булган устазлар тәҗрибәле дә, устазлар бер яктан, икенче яктан яшь, популяр экспертлар да килеп катнаша. Аның турында Алина үзе дә катнашучы һәм хәзер вакытта программа өчен җаваплы. Безнең башкарма командасы өчен җаваплы кеше, ул сөйләп китәчәк. Һәм без әйтәбез, барлык эшләгән проектлар, алар яшьләр өчен кызык булсын өчен, аларны яшьләр үзләре эшләргә тиеш. Димәк, әгәр дә без бүгенге көнне булган матбугатны яшьләргә кызыклы, сыйфатлы, актуаль эшләргә телибез икән, димәк, без яшьләрне шул эшкә тартырга тиеш. Ничек аларны тартырга? Аларны әлбәттә көч белән тартып булмый. Аның өчен әлбәттә чынлап заманча, актуаль контент булырга тиеш. Һәм менә бу, димәк, өченчесе, ул әлбәттә яшьләр өчен яшьләр язарга тиеш. Менә шуңа күрә бу проект бик актуаль безнең өчен. 5000-нән артык катнашучы, менә шул 26 елда булды бу фестивальдә. Ел сайын зур конкурс. Быел да без конкурс әзрәк булыр дип уйлаган идек. Чөнки авыррак гаризаны әзерләдек. Анда зур гына портфолио тупларга кирәк иде катнашыр өчен. Димәк, ләкин гаризалар булды, конкурс булды һәм хәзер вакытта менә 170 катнашучы бик көтә әлбәттә шул фестивальнең, программаның башлавын. Миңа калса, күп кенә сораулар сезне кызыксындыра. Программа буенча, шуңа күрә хәзер Алинәгә сүзне тапшырсак дөрес булырдыр. Алина, расскажите нам, пожалуйста, о программе фестиваля. Зур рәхмәт, Тимур Джавдетович. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Хәерле көн. Минем Тимур Джавдетович, Чулпан. Уже завтра наш фестиваль распахнет двери для юных журналистов. Действительно, у нас будет 170 участников со всего Татарстана. Мы на протяжении 5 дней будем работать в режиме настоящих редакций. Будем создавать тексты, снимать видео, снимать тиктоки, верстать газету. Это и получать бесценный опыт, который нет ни в одном проекте во всей России. Особенно хотим отметить, что наша работа всегда ведется на 2 языках – русском и татарском. А в год родных языков и народного единства это особенно важно. Мы еще дополнительно делаем акцент на этом, и в этом году мы будем исключительно делать весь контент на 2 языках, как и в социальных сетях, так и ребята сами будут готовить свои работы на русском и татарском языке. Потому что говорить на татарском это хорошо, но работать, создавать тексты, в целом медиаконтент это и сложно, но и интересно, и важно, потому что конвергентный журналист это журналист будущего. Журналист, который умеет работать на нескольких языках, который умеет работать в нескольких направлениях, это то, что готовит наш фестиваль. Мы делаем на этом акцент и даже позволяем детям попробовать себя в разных направлениях. Например, ребята из русской или татарской редакции могут посетить другие направления, да и вообще все дети могут посетить разные направления, какие они захотят. Работаем мы над татарским языком и в целом сохранением языков и в рамках развлекательных мероприятий. В этом году мы подготовили несколько вечерних мероприятий, несколько спортивных мероприятий именно с национальной тематикой. Об этом юные журналисты расскажут сами в наших социальных сетях и у себя, поэтому призываю следить за аккаунтами «Золотого пера». Важная также составляющая — это спикеры, наши наставники. Мы подготовили программу, которая соединяет в себе как традиционную журналистику, так и современную. Современных пиар- и медиа-менеджеров,
фотографов, которые сегодня создают облик медиапространства Татарстана. Фестиваль значимый тем, что ребята после завершения хотя даже 1 года нашего фестиваля становятся амбассадорами молодежных медиа у себя в районах. А это значит, что в районах развиваются молодежные медиа, что очень важно и необходимо. Кроме того, ребята также на фестивале уже понимают, кем они хотят стать. То есть после фестиваля, Чулпан не даст соврать, что после фестиваля появляется четкое понимание. Это поистине потрясающий проект. Он уже 26 лет реализуется в Татарстане. Это один из немногих проектов, который настолько долго живет и с каждым годом только развивается. Мы очень благодарны руководству республики за поддержку, за поддержку наших юных журналистов и возможности, которые даются для них. Спасибо. Спасибо. У нас еще, наверное, вопросы будут. Мен сөзіне Чулпанға берер едім. Ол өзінің қатнашуы хақында, шушы тәжірибенің нәрсе беруі хақында сөйлесін. Рахмет бик зур, хайырлы көн баршагызга да. Инде менә ничә минут дәвамында шулай тәмләп Алтын каләм фестиваль турында сөйлибез һәм шуны искәртеп үтәсем килә. Иң беренче чиратта Алтын каләм фестивале миңа тумбаның менә шушы ягында да, аннан соң менә шушы ягында да утыру мөмкинлеген бирде. Ягъни мин кайчандыр гади бер катнашучы каләмче идем. Аннан соң гран-при иясе, аннан соң журфак студенты, хәзер инде менә дипломлы журналист. Аннан соң эшемдә бар дигәндәй, һәм менә булар барысы да шушы Алтын каләм фестивале аркасында дип әйтергә телим. Менә быел оештыру комитетына чакырдылар. Шушы фестивальнең ышанышы өчен бик зур рәхмәт итәсем килә. Инде катнашу тарихына килгәндә, мин әлеге фестиваль белән 2013 елда таныштым. Бу елны дөресен әйткәндә, кая килеп эләккәнеңне дә, нәрсә эшләгәнеңне дә аңламыйсың. Без инде үзебезчә бу елны разведка елы дип атыйбыз, чөнки тызбыз чабалар барысы да нәрсәдер эшләр, син генә бернәрсә дә аңламыйсың кебек, син генә бернәрсә дә белмисең дә кебек, әмма ләкин менә шушы кураторлар, башка катнашучылар, тәҗрибәләрдә катнашучылар ярдәме белән син шушы фестиваль дулкынына кирип кушыласың, һәм инде менә аннан соң катнаша шушы дулкыннан чыгасың да килми. Мин менә шуның ачык мисалы инде фестиваль белән мин әле дә элемтән үзмим. Аннан соң 2017 елда инде катнаша торгач, дип әйтик, гран-при иясе булдым. Шуны да әйтәсем килә, мин хәтта гран-при алу өчен үземнең выпускноемнан, чыгарыш кичәмнән дә баш тартырга мәҗбүр идем түгел, риза идем, чөнки миңа Алтын каләм фестивале шул кадәр якынрак, кадерлерәк иде дип әйтимсең, аттестатка караганда. Фестиваль нәрсә бирде дигән сорауга җавап итеп, шуны әйтә алам. Фестиваль иң беренче чиратта тормышка юллама бирде, чөнки мин 8нче сыйныфта журналистика өлкәсе белән кызыксынып китеп, үземне әлеге өлкәдә күрдем дә, һәм хыял булгач, максат булгач, әлеге хыялга, максатка атларга кирәк бит инде, һәм фестиваль менә шушы максат белән хыял арасындагы бер күпер булды. Аннан соң тагын шуны әйтеп китәсем килә, Алтын каләм фестивале минем белән әле дә элемтәдә булган бик шәп практик журналистлар белән танышу мөмкинлеген, хәзерге коллегаларым белән танышу мөмкинлеген бирде. Аннан инде әлбәттә фестивальнең төп призы ул гран-при бушлай уку КФУның журналистика һәм медиа коммуникациялар югары мәктәбендә бушлай уку мөмкинлеген бирде. Хәзерге чагыштыруымны дөрес аңласагыз иде, мин фестивальне вирус белән чагыштырасым килә, ләкин бу бик әйбәт вирус, һәм ул вирус белән гел чирләп торасы килә, һәм бүтәннәргә дә йоктырасы килә. Шуңа күрә дә мин менә хәзер катнашучыларның шул кадәр күп булуына бик сөенеп карыйм, аларга хәтта ак көнләшү белән дә карыйм. Мин 4 елымны яңадан менә шушы фестивальгә әйләнеп кайтып, артка бер вакытны шушы фестивальдә яңадан катнашып, яңадан гран-при утарга да әзермен. Мин аларга уңышлар телим. Рәхмәт. Рәхмәт. Һәм без сорауларга күчик.
Нәнди сұрауларыңыз бар? Гүлия. Татаринформ Гүлия Хызбуллина һәм сорау елдан-ел катнашучыларның әзерлеге һәм татар теле белеме артамы әллә кимиме? Сұрауны сезгә нәрейді? Кімге? Сіз бәйәлей аласыз ин татар теле белеме? Чулпан бәйәлей аладыр бәлки. Чулпан 4 тапқыр катнашты. Білмеймін, сиздіңме, юк микән, миңа қалса ул аны бір тенденция итеп әйтеп булмастыр. Бір елны шулайрак, икенче елны икенчерәк форматта булырга мөмкин. Теге бір соңгы 10 елны алсак, мындай тенденция юк. Теге кимиме, арта барамы, андай тенденцияны без күрмибез. Әлбәттә, бір елны күбрәк, көчлерәк рус телле журналистикага катнашучылар килергә мөмкин. Икенче елны татар теленнән. Чөнки миңа калса, ул бит конкурс. Һәм анда эләгер өчен син конкурс аша тәргә тиеш. Гариза тутырып, һәм анда катнашкан балалар, аларның көчле мотивацияләре бар. Минем менә шундый фикерем. Бәлки Чулпанның, Алинаныкы, бәлки икенчерәктер. На фестивале все больше тех, кто работает на нескольких языках. Это очень здорово, потому что и в русской редакции есть татароязычные дети, и в татарских редакциях есть русскоязычные дети. Это замечательно, потому что формируется поколение детей, которые умеют работать на 2 языках, на русском и татарском. Для Татарстана, как по мне, это очень важно. И в дальнейшем мы будем развивать это направление, чтобы как можно больше детей с Алтын Калям уже выходили двуязычными специалистами. Вообще это в принципе, наверное, вот правильная мысль, очень разделяю то, что говорит Алина. Теләсәң, син татарча җавап бирәсең, сорау бирәсең һәм үзеңне әйбәт хис итәсең. Татарчада җавап биргәндәме, и на русском языке, когда отвечаешь, не должно быть, по большому счету, вот это вот, наверное, некий идеал, к которому мы должны стремиться, это вот формировать вот таких ребят, чтобы их было больше, для которых, чтобы после сказанной фразы, чтобы для них было загадкой. Я на русском языке, я сейчас сказал, или на татарском, надо вспомнить и подумать. Полилингваль булырга тиеш, миңа калса. Әлбәттә, туган тел, ана теле, аны белеп, камил сөйләшә белергә кирәк. Ләкин русчада, инглизчәдә дә. Рәхмәт. Өстәп әйтсәм буламы? Аннан соң минем шуны әйтәсем килә, 4 ел дәвамында татар матбугаты юнәлешендә катнашкан кеше буларак, беләсезме, фестивальгә теге яки бу юнәлешкә эләккән балалар, алар инде шундый сынау аша узган балалар, иләк аша узган балалар, һәм нәрсәсе сөендерә, алар татарча фикерләп, татарча язалар. Әгәр дә сез татар матбугаты юнәлеше турында сорыйсыз икән, мин шуны җавап итеп әйтә алам. Алар русча фикерләп, татарча язмыйлар, алар татарча фикерләп, татарча язалар үзләренең материалларын, һәм миңа калса менә бу күпкә әһәмиятлерәк, хәтта мөһимрәктер дә. Чөнки хәзер барыбызда сер түгел, күпчелегебез русча фикерләп, фикеребезне тәрҗемә итеп бирәбез. Мин шуны сөйләсем килгән иде. Рәхмәт, тагын сорамакчы идем. Яңа юнәлеш подкастинг турында сөйләй алмассызмы? Подкастинг, мы решили в этом году выделить это направление для того, чтобы дети начали работать в этом направлении. То есть подкастинг сейчас активно развивается, и в рамках Алтын Калям мы хотим создать такую небольшую группу, которые смогут работать и научиться работать в этом формате, для того, чтобы в дальнейшем они вернулись в свои районы и уже развивали это направление. То есть оно будет работать отдельно от радио, и они будут создавать именно подкасты на любые темы, которые им
которые они определят. Рахмет, һәм гаризалар буенча хәзер билгелеме кайсы юнәлешкә теләүчеләр күбрәк? Ие, билгеле. Бу елны телевидениега, теге елны да телевидение бик популяр юнәлеш. Бездә анга иң күп гариза килде. Рахмет. Әйе. Агентство Татмедиа, Альбина Батрышина. Тимур Джавдетович, а не было желания выйти на всероссийский уровень? Ведь татарские диаспоры есть везде, может быть, и детки из других бы регионов приезжали и укрепляли связи. Или нам важно готовить кадры для себя? Спасибо. Нам важно готовить кадры для себя. Мы не закрываемся для ребят из других регионов, потому что мы тоже их считаем кадрами для себя. Приехав сюда, отучившись, они возвращаются к себе и потом в этом направлении журналистики могут себя проявлять. И мы понимаем, что это люди, которые являются носителями от частички Татарстана. Если мы говорим про людей, пишущих на татарском, например, национально-культурной автономии татар, то тем более, безусловно, это наша аудитория. Вот. Я в этом году не скажу, есть ли у нас заявки из других регионов. По моей информации, только все-таки Республика Татарстан в этом году. А так были годы, когда были заявки и участники из других субъектов Российской Федерации. Поэтому здесь мы принципиально не закрываемся. Рахмет. Әйе. Рәсеме. Я хотел спросить, знаете, о чем? О фотографии, да, потому что вот вы говорите о журналистике, и там даже сказали, что выпускаете газеты, да, то сейчас наш мир визуализации, и там обязательно присутствует изображение, обязательно присутствует фотография. Вот хотел спросить, что делается для развития фотожурналистики вот на вашем конкурсе? Спасибо. Да, спасибо за вопрос. У нас есть направление фотожурналистика. Ежегодно мы его проводим. И вот хочу отметить, что в целом туда тоже очень много заявок именно на фотонаправление. Мы ежегодно готовим детей, именно фотожурналистов, для того, чтобы они умели создавать и репортажи, и портретные съемки, и работать вот на ходу буквально, чтобы поймать именно тот самый момент, который может быть единственным вообще за все мероприятие вообще в истории. То есть мы специально приглашаем таких спикеров. Например, одним из спикеров фотонаправления станет Марат Хусаинов. Это сотрудник пресс-службы президента. И как раз он расскажет, как работать именно в режиме, когда у тебя есть только один шанс на кадр. Вот. И мы очень активно и работаем в рамках фестиваля с фотожурналистами. Они готовят контент и для редакции по техническому заданию, и для дизайнеров, и в целом для социальных сетей. То есть у них такой синтез разных направлений для того, чтобы они после фестиваля уже понимали, как можно и нужно работать в разных жанрах. Спасибо. Можно еще пригласить и из Татаринформ фотографов, потому что это одни из лучших фотографов, да? И Союз фотографов Республики Татарстан тоже может нам помочь. Спасибо большое. Спасибо. Рамиль Галина, можете сейчас Менің сұрау бар еді, есәмісіз. Алтын қалам фестивалі менің үшін бик қадірлі. Менә сұрау білесім келе, біздің 26 ел давамында фестиваль үткәрелеп келе. Фестиваль буларак, менә профильле лагерь үткәрү идеясы юк малга таба. Фестивальне әзрәк зурайтыбрак. Фестиваль да профильле лагерь буларак бит оештырыла. 7 көнлек лагерь буларак сменасы. Аларның сменалары төрле булырга мөмкин. Безнең 7 көнлекләр, 14-18 көнлек. Очракта җитми кала ул. 18 һәр вакыт җитеп, хәтта 18 дә җитеп бетмидер сен икәндә. Әйдәгез, уйлыйк бергә. Бәлки менә быел әйтик, менә 2 ел ялышмасам рәттән Биләрдәге форумның да берсе медиа юнәлешенә багышланган һәм
һәм менә 4-нче смена президент килгән смена, әйтик, ул медиа биләр форум исемен йөртеп, анда эштәлеге дә шул журналистика белән турыдан-туры бәйле иде. Әйдәгез киләсе елга уйлыйк, анда бит лагерь оештыру, анда бар ул бер күп кырлы проект. Анда әйдәманнарны да әзерлисе бар, анда бар теге уку программасы, әзерләү программа, балаларны сайлап, әзерләп алдан укытучыларны, ул күп кырлы. Миңа калса, менә хәзер планлаштырсак, бәлки киләсе елга эшләп булыр. Әйдәгез, уйлыйк, әйбәт. Гафу итегез, чөнки менә 7 көн эчендә генә безнең балалар бөтен ниләргә йөреп, түгәрәкләргә дип әйтгәндә, юнәлешләргә кереп инде. Алар бик арыйлар да, нагрузкада бик күп алтын каләмне сөйгән аңлыйбыз. Йокысыз төннәр, төне буе иҗат итү. Әйе. 18 көнлек шундый алтын каләм фестивале. Әйдәгез, миңа калса бик кызык идея. Аның ул икенче форматта булачак әлбәттә. Тиге бер ул 7 көнлек шундый спринт форматында эшләү. Балалар да кирип китә, һәм менә шул әз вакытын тоеп, алар икенче форматта эшли башлый. Аның бу ягы да бар. 18 көн булса, ул марафон форматында була. Аның эштәлеге икенчерәк форматта була. Бу анда жанр башка форматта. Чөнки беренче 3 көнне менә лагерьне алсак, балалар әле алда 18 көн бар дип, аларның башта адаптацион процесс бар. Аннары кульминация, аннары тиздән бетә дип, аларның атмосферанда бөтенләй икенче форматта. Ул лагерь атмосферасы. Ул әйбәттә начар да түгел, ул икенче төрле. Менә аны шуңа күрә уйлап бетерергә кирәк. Бәлки алтын каләм белән бер рәттән, менә алтын каләменең форматы 7 көнлек, ул бит инде менә ничә 26 ел дәвамында андый форматта уздырыла иде. Бәлки аны калдырып, дәвам итеп, бәлки айрым алтын каләм белән бергә бер шундый Татаринформ, Татмедиа бергә, әйдәгез уйлыйк, бәлки менә шундый Татмедиа белән бергә бер уртак проект итеп башкарып булырдыр дип уйлыйм. Хәзер менә сентябрьдә безнең киләсе елга конкурс игълан ителәчәк, менә лагерьлар конкурсы, җәй программасы буенча. Ярый, рәхмәт тәкъдимегез өчен. Әйе. Алина Юрьевна, скажите, пожалуйста, а сколько будет победителей, обладателей гран-при, которые получат грант на обучение в Казанском федеральном университете? Спасибо за вопрос. Мы планировали 2 человек. На русском и татарском языках, да. То есть Алтын каләм гран-при и Золотой перо гран-при. Есть еще вопросы? Меня Алтын каләмне, кого вы можете еще назвать вот из победителей? Алтын каләмдә җиңгән башка тагын журналистлардан кемнәрне атар идегез? Шулпанны белдек инде. Монда бармы Алтын каләмдә катнашкан менә коллегалар? Кулыгызны күтәрегез. Монда 2 бар. Менә Резида Әлмиева, Рәсимә апа Галиева. Алар Рәсимә апа гран-при. Беренче гран-при. Резида участница нашего фестиваля тоже на протяжении нескольких лет. Ильгиз Шакуров, корреспондент ТНВ, тоже победитель гран-при 2016 года, наш участник. И в этом году он, так же, как и в том году, будет наставником направления «Татарская печать». Лилия Галимова. Да, Лилия Галимова. Она была участницей нашего фестиваля. Ленар Фазлетдинов. Ленар Закиров. Валерия Белова. Сейчас она работает в пресс-службе. РКБ. Да, РКБ. Ангелина Малова. Она сейчас работает корреспондентом на
радио ГТРК, она тоже победительница 19 года. Зульфия Хасанова, корреспондент Шаян ТВ, она также обладатель Гран-при. Много. Да, у нас почти все, большая часть сотрудников СМИ, пресс-служб — это выпускники Алтын Калям. Или так, почти все активные участники Алтын Калям, они с точки зрения KPI, эффективности проекта, действительно, надо посмотреть статистику точную. Но очень высокий процент тех, кто участвовал, они потом продолжают в этом направлении развиваться. Бұл біздің үшін шулай, журналистлар шул өлкәдә кадрлар резервы да итеп була. Чөнки алар аннары күп кенә катнашучыларның өлеше районнарга кайтып, анда район редакцияләрендә эшли. Минемчә, ул районнарда да матбугатның сыйфатын арттыру өчен бик мөһим бер проект булып тора. Рахмет. Бармы сораулар тагын? Менә соңгы елларда бит инде бер сорыйм, соңгы елларда социаль челтәрләрдә эшләү дигән шундый бер юнәлеш бар бит. Конкретрак нәрсә, ничек өйрәтү, мастер-класслар узачакмы? Һәм нинди юнәлештә, кайсы социаль челтәрләрдә? Монда Инстаграм бар, а ТикТок бар? Я Рахмет Сраушин. У нас есть направление SMM. Мы там готовим детей, которые работают в социальных сетях. В этом году мы решили сделать такой формат работы, что каждый ребенок получит свой кейс. И в течение фестиваля он должен будет разработать концепцию аккаунтов, как будем продвигать проект, который он получит, как оформлять будет аккаунт. То есть вот эта целая комплексная работа, которая ведется в СММ. Ребенок будет изучать это сначала от наставников и спикеров, которые будут приезжать, а после применять на практике. И в конце фестиваля, 26 июля, у него будет готов полный проект, который он представит, и уже потом будет приниматься решение о том, кто победил, какой проект выиграл. Яхшы. Там бармы фикерләрегез? Хәзер күп фикерләр менә. Лагерь турында уйлый башладык. Киләсе елга. Чупан, бәлки менә сез сөйләшсез мастер-класслар хакында кызыксындырып булачак катнашучыларны киләсе елларда менә бу конкурска катнашырга теләүчеләргә сез нәрсәләр киңәш итәр идегез, аларның портфолиолары уңай бәяләнсен өчен? Нәрсәгә игътибар бирергә кирәк? Портфолиоларга килгәндә, хәзер бит инде заманасы үзгәрә һәм портфолиоларны җыю, туплау эше дә үзгәрә дип әйтергә телим. Чөнки без җыйган кебек, хәзер җыймыйлар инде андый портфолиоларны, алар хәзер барысы да онлайн дип әйтәме соң инде, гаризаларын да онлайнга тутыралар. Әмма дә ләкин мөмкин кадәр күбрәк эшләгән саен, мөмкин кадәр саулырак портфолио җыйган саен әйбәтрәк, монысы инде бәхәссез. Мастер-классларга килгәндә, иртәгә ачылачак фестивалебездә нинди мастер-класслар буласын әлегә әйтмим, чөнки барыбер дә кызыктырып, интрига калдырасы килә. Буларның барысында сез безнең социаль челтәрләрдә белеп барырсыз, без бөтен мәгълүматны куеп, таратып торачакбыз. Балаларга да кызык булсын өчен әлегә әйтмим. Мен шуны әйтәсем килә, Алтын Каләм фестивале ул иң мөһиме, Алтын Каләм фестивале ул балаларга, яшүсмерләргә журналистика өлкәсе аңа кирәкме, аңа бу кызыкмы икәнлекне аңларга мөмкинлек бирәчәк. Чөнки бөтен кеше дә менә шушы бая әйткәнемчә, бөтен кеше дә шушы дулкынга кушылырга әзер түгел. Һәм барысыннан да журналист чыкмаса да, анда алган белем күнекмәләр алар катнашучыларга киләчәк тормышында кирәк булачак. Менә шул SMM өлкәсендә алган белемнәре, подкаст өлкәсендә алган белемнәре, телевидение юнәлешендә алган белемнәре. Анда бит теория гына сөйләп калмыйлар, аны практикада сынайсың барысында. Һәм ул практик белемнәрне
шушы өлкәдәге чын осталардан аласың. Бу бит инде бик әйбәт. Алар әле кайчан очратырлар иде бу кешеләрне? Бәлки алар хыялланганнардыр, менә мин шушы кешедән дәрес алырга телим дип, бәлки мин шушы кешене алар үрнәк итеп куйган булганнардыр үзләренә. Алтын каләм менә буларның барысына да үз күзләрем белән күрергә, барысын да тоярга мөмкинлек бирә. Телекләргә килгәндә, мин катнашучыларга, ул 70 балага дип әйтик инде безнең иртәгә фестивальгә киләчәк 70 балага, шуны әйтәсем килә. Һәрбер мастер-класстан, һәрбер килгән кунактан, һәрбер хәтта шул кураторларыннан да ниндидер бер белем, тәҗрибә алып калырга ашыксыннар иде. Чөнки бик саллы тәҗрибәләр алар барысы да, кабатлап әйтәм инде. Һәм мөмкин кадәр әзрәк ял турында уйларга, һәм күбрәк эшләргә. Алтын каләмен вирус белән чагыштырсак, антителасы шул. Антителасы аның бик озакка чыдыячак. Чөнки менә әйтәм бит, мин үз мисалымда әйтә алам. Мин әле дә Алтын каләм фестивале белән гел бергә, гел янәшә дигәндәй, һәм Алтын каләм фестиваленнан вакцина кирәкми. Югары инде алайса дозасы. Антителаның. Сораулар бармы? Журналистлар. Сорауларыгыз булмаса, сезнең теләкләрегез әгәр булса, җиткерсәгез иде, теләкләрегез булса, ваши пожелания участникам, журналистам. Мои пожелания участникам — это, вот как уже сказала Чулпан, чтобы они от каждого дня взяли как можно больше, чтобы они работали, возможно, ошибались, чтобы они спрашивали, набирались опыта от тех, кто к ним приезжает, от своих наставников, потому что вот я тоже хочу вспомнить свой опыт. Я участвовала в фестивале в 2015 и 2016 годах, и для меня фестиваль тоже стал дверью во взрослую журналистику. Сейчас вот после фестиваля я знала абсолютно все. Я понимала, как работает редакция, как работает телевизионное направление, как работает радио, как фотожурналисты работают. Это школа жизни, от которой нужно взять вот за эти несколько дней, вот максимально понять, в каком направлении ты хочешь работать. Если вот, тоже на примере, я была в русской редакции и в татарской. Когда была в русской, я подходила к наставникам татарской печати и просила, чтобы они мне помогли, то есть я сама писала текст, чтобы они проверили и, возможно, опубликовали в своей газете. Для меня было важно, чтобы я получила на фестивале вот это развитие именно в двух направлениях. Вот я хочу, чтобы каждый ребенок, который приедет к нам, получил максимально возможное, чтобы он не боялся, не стеснялся, чтобы работал и по результатам фестиваля у него появилось еще больше идей, еще больше вдохновения на дальнейшую работу. Вот. Беренчедән котлыйм, 170 катнашучыны. Сезнең өчен шатланабыз. Кемдер бәлки беренче тапкыр катнаша торгандыр. Сезнең өчен аеруча шатланабыз, чөнки сез үзегез дә белмисез, нинди уңышка сез ирешкәнсез. Шуңа күрә актив булыгыз, сораулар бирегез. 7 көн үтә дә китә. Менә шул 7 көн сезнең өчен бик сыйфатлы, кызыклы булсын һәм алга таба да анда алган яңа белем, анда яңа дусларыгыз, устазларыгыз гел сезнең белән бергә алдагы тормышта шундый сыйфатлы мөхит булдырсыннар. Уңышлар. Рахмәт. Спасибо большое. Рахмәт. Спасибо. Тамамлыйбыз. Рахмәт.